Быел политехник колледжга укырга 139 егет кыз килде. Алар арасында бабасы һөнәренә тугры калган Ратмир Поплавский да бар. У меня дед был электриком. Бабам Креста электрче булып эшләде, әле һөнәр мине дә кызыксындырды. Безнең колледжда нәкъ менә электрче белгечлеге бар, ди Ратмир Поплавский. Все это вот заинтересовало. Район башлыгы Разиф Кәримов егет кызларны беренче курска укырга килүләре белән котлады. Вы правильно выбрали. Сез колледжга укырга килеп дөрес эшләдегез. 2015 елдан әйтеп киләм, сез шәһәребез, предприятие оешмаларыбыз киләчәге. Ел саен предприятие оешмалардан 300-400 кеше лаек ялга китә. Предприятиедә колледжда белем алган яшь белгечләр белән аралашу мине һәрчак сөендерә, ди Разиф Кәримов. Зәйлеләрне яңа уку елы белән Татарстан президенты исеменнән куратор Иван Гущин тәбрикләде. От всей души поздравляю учащихся школ. Барлык укучылар, техникум һәм югары уку йорты студентлары, укытучылар, тәрбиячеләр, әти-әниләр, мәгариф ветераннарын белем көне белән котлыйм. Хәтеребездә балачак ачышлары, җиңүләр, мәктәп, студент еллары якты истәлек булып кала, ди Иван Гущин. Гадәт буенча беренче курс студентларына символик рәвештә студент билетлары тапшырылды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.